Бейік Ватан сугышы ауырлыкларын исте тоту, аның батырлары турындагы хатирәләрне кадерләп саклау яшь буында ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләүнең бер юлы дип белгечләр. Шуңа бәйрәмгә кадәр балалар һәм яшьләр белән һәйкәлләрне, туганнар каберлекләрен чистарталар. 9 майга багышланган чаралар апрель уртасыннан ук оештырыла башлады. Шәһәребез җиңү көнен зурлап уздырырга әзерләнә. Бәйрәм чаралары Татарстан башкаласының барлык районнарында үтәчәк. 9 май көнне төп бәйрәм чаралары менә шушында 1000 еллык мәйданында оештырыла. Тантананы карар өчен иң кулай урын дип Казан Кремле диварлары буен атыйлар. Сәгать 10-да мәйдан буйлап Казан гарнизоны гаскәрләре, тарихи хәрби техника, ретро автомобильләр йөреше узачак. Анда хәрбиләр, курсантлар, суворовчылар һәм яшь армиячеләр катнашыр дип көтелә. Ахырдан бөтен халык бергә җиңү көне җырын башкарачак. Алдагы еллардан айырмалы буларак быел үлемсез полк акциясын оештыруда үзгәрешләр бар. Халык сугыш батырлары фотосурәтләре белән урамга чыкмаячак. Быелның төп үзгәреше үлемсез полк очный форматта булмый. Аның үзгәреше шундый онлайн форматта уздырылачак. Онлайн формат дигәндә кешеләр бабаларының фотоларны машинага, футболкаларга, значокларга, бейджларга урнаштырырга булачак. Инде иртәгә Казанда Георгий тасмасы бөтен Россия акциясе башланып китәчәк. 9 майга кадәр көн сайын җиңү волонтерлары, иҗтимагый оешмасы вәкилләре Казан халкы һәм кунакларына менә шушындый тасмалар таратачак. Акция Бауман урамында, Федор Шаляпин һәйкәле янында башлана, шәһәр паркы һәм скверларында дәвам итәчәк. 9 май көне җиңү паркында да зур чаралар оештырыла. Яшь армиячеләр парады, җиңү фанфарлары концерты булачак. Бауман урамында фотозоналар булдырыла, биредә дә бәйрәм концерты оештырыла. Башкалада яңа стелла да ачырга җыйналар. Ул Казанның хезмәт даны шәһәре икәнлеген искәртеп торачак. Илнең көнбатышында урнашкан күп санлы предприятиеләрне сугыш елларында нәкъ менә Казанга эвакуацияләгәннәр. Нигездә тимер юл ярдәмендә. Казан Транссибир магистралендәге тыл һәм фронт арасындагы элемтәне тәэмин итүче төп урын булып тора. Чөнки ватанны саклаучыларга барлык кирәк яракларны нәкъ менә шушыннан җыеп җибәргәннәр. Шуңа күрә стелланың да тимер юл вокзалы янына куелуы юктан түгел. Аерым игътибар хөрмәтле ветераннарыбызга биреләчәк. Алар безнең якты киләчәгебез һәм тыныч тормышыбыз өчен көрәшкән. Без аларга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүген Казанда 4158 Бейік Ватан сугышы ветераны яши. Аларның 91-е яу кырында булган кешеләр һәм хәрби бәрелеш инвалидлары. 62-се Ленинград камалышында калучылар, 2000-нән артык хезмәт ветераны бар. Я прошу глав районных администраций держать на личном контроле не только... Район башлыклары ветераннарны котлауларны шәхси күзәтүегездә тотуыгыз сорала. Аларга игътибар бәйрәм көнендә генә булырга тиеш түгел. Һәр мәсьәләдә булышу кирәк. 9 майга әзерлек барышында һәм бәйрәм көннәрендә Казанның кайбер урамнарында хәрәкәт вакытлыча шикләнә. Нигездә шәһәр үзәгендә. Җиңү көне кичендә 1000 еллык мәйданында халык хоры сугыш елы җырларын башкарачак. Кичке 10-да бәйрәм гадәттәгечә салют белән тәмамлана. Тантаналарның турыдан-туры трансляциясен ТНВ һәм ТНВ Планета каналларыннан карап булачак. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.